Тынып калган кабат кышкы урам, тик шығырдай аяк аслары. Бит очларыннан үбеп алды суык, сөрмәләде керфек кашларны. Каршымдагы гади матурлыктан килә алмый торам хушыма. Бүген тагын гашык булдым инде, туган якның сихри кышына. Кышкы табигатькә сукланып, мәктәбемә таба мин атлыйм. Күңелемнән исәнме мәктәп, каршыла мине, диеп кабатлыйм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Мәктәп ТВ тапшыруы. Сезне Түбән Чистотып гомум белем бирү мәктәбе укучылары сәламлый. Тапшыруны мин Фәзрахманова Румия Һәм мин Бахманова Фирүзә алып барабыз. Кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Мәктәп кешегә беренче, бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрендә дуслык һәм мәхәббәт хисләре белән дә таныштыра. Безнең мәктәп Саба районының Түбән Чытсы авылында урнашкан. Беренче карашка ул башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр да, әмма монда күңелгә үтеп керә алган җылылык һәм ниндидер рәхәтлек бар. Бу хисләр мәктәпнең тупсасын атлагач та сине урап алалар кебек. Әйтегез әле мәктәбебезнең тарихына күз салыйк. Мәктәбебезнең тарихы белән таныштыру өчен сүзне шушы мәктәптә озак еллар белем һәм тәрбия биргән татар теле укытучыбыз, укыту эшләре буенча директор урынбасары Җәүһәрия Хәнип кызына бирик. Тарих үз эченә ул меңнәрчә, миллионнарча елларына күп гасырларны сыйдырган. Гомер итү башлаганнан бирле бүгенге көнгә кадәр күпме сулар аккан. Безнең Түбән Чытсы мәктәбенә 3 авылдан укучылар килеп белем алалар. Түбән Чытсы, Югары Чытсы һәм Елыш авылларыннан. Әгәр авыллар тарихын карыйбыз икән, безнең риваятләргә караганда, Чытсы сүзе шушында күчеп утырган кешеләрнең бармак белән казып, су чыгарганнар, сушыт дип утырганнар һәм шуннан Чытсы дигән сүз килеп чыккан дип әйтелә. Ә инде Фирдәүс Гарипованың Авыллар һәм калалар тарихыннан дигән китабына карыйбыз икән, бу якларда Удмурт халкы яшәгән һәм инеш аларда Шудзя дип атала. Менә шушы Шудзя сүзеннән Чытсы сүзе килеп чыккан. Елганың югары агымына урнашкан авылга Югары Чытсы, түбән агымына урнашкан авылга Түбән Чытсы дигән исем биргәннәр диелә. Ә инде Елыш тарихына барабыз икән, Елыш безнең шул ягы белән бик үзенчәлекле авыл. Анда чукындыру сәясәте нә баш имәгән халык яшәгән. Иван Грозный вакытында чукындырырга килгәннәр, ләкин авыл халкы баш имәгән. Төрле кыерсытлар күрсәләр дә үз диннәрендә, ислам динендә калганнар. Кеше гомере буе белемгә омтыла, күп белергә тырыша. Татар малайлары махсус мәдрәсәләрдә укытылган, кызларны абыстайлар укырга өйрәткәннәр. Безнең төбәктә дә белемгә омтылыш көчле булган. Өлкән буын кешеләре үз заманында белем бирүгә омтылмаслык булып халык хәтерендә калган Нәҗип хәлфәне истә тоталар. Бу Нәҗип хәлфә белән бәйле безнең якларда иң беренче белем бирү йорты, мәдрәсә 1913 елда ачылган дип әйтелә. Һәм шушыңа бәйләп әйтә алабыз инде, быел безнең белем бирү йорты ачылганга 110 ел. Ә инде шушы мәдрәсәдә безнең Түбән Чытсы, Югары Чытсы сатылган ключ. Хәзерге вакытта бу авыл юк инде, Күйек авылы укучылары, малайлары укылган дип әйтелә. Бөек Октябрь социалистик революциясыннан соң 12 ел буе балалар шушы мәдрәсәдә белем алганнар. 21 елда яңа мәктәп төзелә башлаган, ул 29 елда төзелеп беткән. 2 класс бүлмәсе булган монда, заллары, туалетлары шушы мәктәпнең ичендә булган, агач мәктәп барлыкка килгән. Шушы мәктәптә башлангыч белемне алганнар безнең Юсуф Алан, Калатау, Елыш, сатылган ключ һәм 2 Чытсы авылы укучылары. Бөек Ватан сугышы елларында мәктәп белән 22 яшьлек Гайша Бикинина дигән кеше директор булып эшләгән, яшь кенә кыз бала. Сугыш бетеп, сугышчылар үйләренә кайта башлаганнан соң мәктәп белән 1946 елдан Миннегаян Ибатов дигән кеше җитәкчелек иткән. Ул бик оста оештыручы булган, ата-аналар каршында да, җәмәгатьчелек каршылыгында да мәктәпнең роле бик зур булган. Менә шушы елларда, озак еллар буена Түбән Чытсы 8 еллык мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып Сәлим Гәрәй Хәсән улы Байкиев эшләгән. Бу хәзерге вакытта Икшермә мәктәбендә бик атаклы директор булган Кавый Сәлимовның
әтисе була. Аңа Татарстаннан атказанган укытучысы исеме бирелгән, ул Ленин ордены кавалеры, Бөек Ватан сугышы ветераны. Аннан соң инде мәктәп белән бик яхшы директорлар Утяганов Дилюс, Кувшинов Василий, Шакиров Сабижановый, Юзмиев Ринат абыйлар җитәкчелек иткән. 1979-87 елларда мәктәп белән Низамов Тәлгать Мөхәммәд улы җитәкчелек итә һәм шушы елда колхоз ярдәме белән безнең мәктәбебез урта мәктәпкә әйләнә, аңа колхоз ярдәме белән яңгырма төзелә. 1995-2006 елларда мәктәп белән Әхмәдуллин Шәйхнурга Таула улы җитәкчелек итә һәм шушы елда шушы еллар аралыгында 2002 елда безнең мәктәбебез иске урыныннан менә шушы яңа урынга күчереп салынды. Шушында без белем бирә башладык. 2008-2014 елларда мәктәп белән җитәкчелек итә Гайнуллин Флорид Гыйльмулла улы. Бу елларда безнең мәктәбебез мәктәп яны участогы белән аннан соң маллар үстереп, бик күп территорияларда бәрәңгеләр утыртып, бик күп район грамоталары, республика грамоталары белән бүләкләнде. Һәм безнең басып тора торган җиребез менә монда Шаһимарданов, Гарапша Шаһимарданович дип куелган. Мин аны шуңа күрә ахырга калдырдым. 1951 елда мәктәп белән безнең шушы шәхес идарә иткән. Ул бу токта безнең 2018 елда куелды, истәлекле токта. Гарапша Шаһимарданов Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм 1945 елда беренчеләрдән булып Берлинга танк белән бәреп кергән кеше. Ул 1905 елның 15 декабрендә Арча районында туган, 35 елдан укытучы булып эшли башлаган. Аннан соң инде сатыш мәктәбендә директор булган, Саба мәгариф бүлеген җитәкләгән. 38 елда яңадан сатыш директоры була. Аннан соң инде Бөек Ватан сугышына китә. Аннан кайткач 46 елларда Төбәк 8 еллык мәктәбендә директор булып эшли һәм аннан соң безнең мәктәп директоры булып эшләгән. Менә шушындый атаклы кеше безнең мәктәбебез белән җитәкчелек иткән. Кеше гомере мәктәп юлы аша моңлы бер җыр булып сузыла. Белем сукмакларын яра-яра киләчәккә юлы сызыла. Тормыш дигән олы юллар буйлап, адаштырмый бару өчен әйдәп, акыл, әхлак, белем нигезләрен барысын туплап бирә мәктәп. Мәктәп белән якыннанрак таныштыру өчен сүзне директорыбыз Ахметшин Илнур Ирек улына бирик әле. 2023 ел Россия күләмендә мөгаллим һәм остаз елы дип игълан ителде. Бу мөгаллим һәм остазларның җәмгыятьтә зур урын алып торган раслаучы бер фактор. Чөнки киләчәктә кеше нинди генә биеклекләргә ирешсә дә уңышларның башында мәктәптән алган белем һәм тәрбия торадыр. Бу уку елында мәктәбебездә 52 укучы белем һәм тәрбия ала. Балаларга һәр яклап шәхес булып үсәргә, киләчәктә сайланачак һөнәргә ныклы нигез салырга, тормыштан үз юлын табарга ярдәм итерлек барлык шартларда тудырылган мәктәбебездә. Дәресләрдән тыш укучыларыбыз оста куллар, баскетбол, мини-футбол түгәрәкләрендә шөгыльләнәләр. Шулай ук югары Шытсу мәдәният йорты белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Укучыларыбыз анда эшләп килүче Дубая ансамблендә шөгыльләнәләр. Ел сайын түгәрәкләргә кирәк-яраклар алуда ярдәм итүче игътинасчылар бездә бар. Аларга рәхмәтебезне җиткерәбез. Россия президенты Владимир Путин 2023 елны Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан итте. Укытучылар безнең үрнәк аларлык кешеләрбез. Алар биргән белемнәр безгә бүгенге авыр тормышта да дөрес юлдан тайпылмыйча гел алга таба барырга ярдәм итә.
yolları İn qadrli bo'lak bizning uchun O'qitishim sizga qarab ortamin hurmat hisi yo'llarimda moyam bo'lib balqiydik sizning isim O'qitishim sizga qarab ortamin hurmat hisi yo'llarimda moyam bo'lib balqiydik sizning isim Yaqin do'stda bo'lib kengashida Yaşar alaş bizden gülesiz Dünyaya müdürmüş madurlığı Hizmette mi duyabilirsiniz O'qitishim sizga qarab ortamin hurmat hisi yo'llarimda moyaq bo'lib balqiydik sizning isim O'qitishim sizga qarab ortamin hurmat hisi yo'llarimda moyaq bo'lib balqiydik sizning isim O'quvchilar yaxshi jihozlantirilgan, zamon talabine to'g'ri keluvchi klass kabinetlarda bilim olalar. Har o'qituvchi o'quvchiga yaqin kelib ish olib bora. Әлеге boshlang'ich sinflar yog'ында 23 o'quvchi bilim ham tarbiya ola. Ularga 4 o'qituvchi bilim bera. Ular o'quvchilarimizga naqli bilim беру uchun bor tirishliklarini qo'yalar. Qiziqli uchrashuvlar, ekskursiyalar uyushtiralар. Boshlang'ich sinf o'quvchilari jirga, biyuga, rasmiy asrag'ada bek ustalar. Shunday o'quvchimizning birisi bilan tanishib ketik әле. Исхакова Камилла кичкенәдән үк рәсемнәр ясарга ярата. Ул үзенең рәсемнәрен ак кагаз битенә төшерә. Алар берсеннән берсе матурлар. Мондый кешеләр турында татар халкы кулларыннан гөл тама диләр. Татарстанда 2023 ел Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Бу уңайдан мәктәбебездә төрле чаралар оештырылып тора. Бүген 2нче сыйныф укучыларыбызда шәҗәрә бәйрәме. Менә безнең тактага урнаштырылган шәҗәрәләр. Нәрсә соң шәҗәрә? Шәҗәрә ул безнең җиде буын бабаларыбызны без инде белергә тиешләр. Менә шушы һәрберебез инде безнең бабаларыбыздан кемнәр туган, менә монда без инде беркетелгән үзебезнең шәҗәрә агачларыбызны ясагачлар бит. Һәр кеше үзенең агачын ясаган килде. Менә без инде моны күрәбез кемнеке бу? Алмазныкы безнең шулай бит. Монысы безнең Лизиләр агачы, монысы безнең Рәсүлләрнеке, монысы безнең Лиянныкы, монысы Алмазларныкы шулай бит. Мин үземнең гаиләнең дә шәҗәрәсен алып килдем. Менә монда күрәсез, нинди зур итеп ясалган безнең гаилә шәҗәрәсе. Туганып үткәненә бара, анда җиңнән сәлем башлана. Шәҗәрәдә шул тарихы балаларның бүгенге киләчәген балалары. Әлеге ишекләр артында шагыйрь килеп, кемнәр белем ала дисме? Ул әлбәттә безнең 1нче сыйныф укучылары. Укучылар әлегенә мәктәп бусагасын атлап керсәләр дә, үзләрен чын укучы итеп танытырга өлгерделәр. Хәрефләрне танып, укырга, язарга өйрәнделәр. Бәйрәм чаралары аларның чыгышларыннан башка үтми. Әйдәгез сүзне укучыларга бирик. Күтәрәккә күңелне, бар да көләш шат бүген. Күктә кояш елмая, яшерә алмый шатлыгын. Җырлыйсы килеп кенә тора барыбызның да, көтеп алган бәйрәмне бүген һәммәбезнең дә. Әни дип телем ачылган, әни сөйгән, назланган. Кайсыбызның дәфтәрдә хәрефен язмаган. Күзләремнән яшьләр чыкты. Каккан идем лимонны, сары булган биттәмне дип белгән идем мин аны. Иген үскән, биек үскән, башаклары тулы пешкән. Комбайннар туктап тормый, ашлык суга җырлый. Фил бүрәнә ташып йөри, кара урман эчендә, һаман тора күз алдында күрсәм дә мин төшендә. Гөрәгәнем, җиләгем, иркәли мине мәни, мин бит әле бик шишкенә, мин бит әле бик нәни. Ахыриф алмада, ахыриф агачта, ахырда табыз иранабыз ин бостан. Әле кайсы тәүбә, әле тәүбә баскыча, сифарына син туганда
Әйе, башлангыч сыйныфта алган ныклы белем һәм тәрбия укучыларга югары сыйныфларга җитеп, яңа үрләр яуларга ярдәм итә. Мәктәбебезнең 2нче катында төрле фәннәрдән белем бирүче класс кабинетлар урнашкан. Бу кабинетта мәктәбебезнең иң җитди укучылары 9нчы сыйныфлар белем ала. Укучылар белем алуга җитди якын килеп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Муса Җәлил, бүреләр. Кешеләр сугыша, кан кыя. Киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында. Иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь ат иде. Ялтырый бүренең күзләре. Бит, моны төн буе тышып. Тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре. Исереп кешеләр канына. Йөргәндә сискенеп туктады. Бер авыр яралы янына. Яралы, ыңгыраша, саташа, каенга терәгән башкаен. Кызганып егетне җил белән, тибрәнеп сыкрана аккаен. Кызганып егетне елыйлар, Миләүшә һәм Ләлә чәчәге. Тәгәри үләнгә чык түгел, гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде. Аптырап күзенә карады. Һәм кинәт, нидәндер сискәнеп, бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәһиф сулышы бәрелде бүренең борынына. Юк, бүре тимәде. Сак кына борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр. Күрделәр яралы егетне. Яртылаш олтайган исеннән. Шулай да яшәве өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шампуллар бастылар. Туйганча җәфалап соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан кыя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр. Ах, ләкин бүреләр. Бу кадәр үк йырткыч түгелләр. Укучыларыбыз фән олимпиадаларында да катнашып, район турында 9нчы сыйныф укучысы Файзрахманова Камилия татар әдәбиятыннан җиңүче, 6нчы сыйныф укучысы Файзрахманова Рубия татар теленнән призер, 5нче сыйныф укучысы Камалова Камилия татар теленнән призер, Бахманова Фирузия татар әдәбиятыннан, рус теле һәм рус әдәбиятыннан җиңүче булдылар. Файзрахманова Камилия, Бахманова Фирузия олимпиаданың республика турында катнаштылар. Бахманова Фирузия татар һәм рус әдәбиятыннан призер булды. Кызларга алга таба да уңышлар теләп калабыз. Укучыларның иң яратып йөри торган урыны ул әлбәттә китапханәдер. Монда китап һәм дәреслекләр фонды урнашкан. Китапханәчебез Әлфия апабыз һәр даим эзләнүдә, укучылар өчен кызыклы булсын дип, китапханәне яңартып тора. Укучыларыбыз белән төрле кичәләр, викториналар үткәрә. Эдуард Успенский. Сердитый день. Дела мои весьма плохи, не получаются стихи. Я все по комнате хожу, и все на улицу гляжу. И небо сердито, и ветер сердит. Серый старик на скамейке сидит, а с тротуара и важен, и строг смотрит сердито, сердитый бульдог. Тащится мальчик с портфелем в руке. Видно, он двойки несет в дневнике. Все рассердилось, и сам я сержусь. Наверное, в писатели я не гожусь. Ну вот, авторучку схватила рука, и за строкой побежала строка, и все по-другому окрасилось миг. Веселое небо, веселый старик, веселое солнце в веселом окне, веселый бульдог улыбается мне. Скачет мальчишка с портфелем в руке. Значит, пятерки несет в дневнике. Каждый мне весел, и каждый мне друг. Смотришь, и книжка получится вдруг. Китап сөючеләр китапханәдә булса, спорт сөючеләр әлбәттә спортзалда.
Укучылар дәрес вакыты өстәмә белем түгәрәкләрендә генә түгел, тәнәффес вакытында да төрле спорт төрләре белән шөгыльләнәләр. Мәктәбебездә спорт юнәлешендә баскетбол, мини-футбол түгәрәкләре эшли. Ел саен мәктәбебездә Мәгъсүм абый Файзиев исеменә көрәш бәйгесе уздырыла. Бәйгедә якын-тирә районнар да катнаша. Безнең укучыларыбыз да сынатмыйлар. Спорт ярышларында, көрәш бәйгеләрендә призлы урыннар алалар. Хәзер мин сезне башлангыч сыйныф укучылары өчен оештырылган оста куллар түгәрәге белән таныштырам. Түгәрәктә барысы башлангыч сыйныфларда укучы 15 бала шөгыльләнә. 3 авылдан җыелып укысалар да, дәресләр тәмамлангач, балалар өйләренә кайтырга ашыкмыйлар. Чөнки аларны биредә тагын да мавыктыргыч дөнья көтеп тора. Катлаулы туелган дәресләрдән соң, ниһаять үзең яраткан эш белән шөгыльләнергә мөмкин бит. Ә күңелең теләгән эш белән шөгыльләнү инде ул беркайчан да ялыктырмый. Монда илһам килеп кенә тора. Яңа идеяләрне тормышка ашырып кына өлгер. Укытучылары Гөлнара Камиловна укучыларны мавыктырырлык эшләрне табып кына тора. Түгәрәктәге шөгыльләр беркайчан да бер-берсен кабатламый. Гөл яңа идеяләрне кайдан алып бетерәләр дигән. Оста куллар түгәрәгендә укучылар сәйләннән сувенирлар, алмаз мозаикасыннан картиналар, пластилиннан витражлар ясыйлар. Монысын малайлар да бик яратып башкара. Бәйләү, чигү белән дә эшлисе эшләре бар икән әле киләчәктә. Гомумән, түгәрәктә күп төрле эш белән шөгыльләнәләр. Кече яшьтәге мәктәп баласының психологиясен, яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып эш итә белә педагог. Укучыларыбыз Югары Шүтсу авылы мәдәният йортында оештырылган Дубая түгәрәгенә йөриләр. Анда төрле уен коралларында уйнарга өйрәнәләр.
Түгәрәкләргә ярдәм кулы сузган иганәчеләребезне әйтеп китми булмый. Алар безгә һәр вакыт ярдәм итәләр. ООС ХПШЦУ җәмгыяте җитәкчесе Билалов Әдел Альберт улы, шәхси эшмәкәрләребез Хидиятуллин Әнәс Сәйдгәрәй улы, Нуриева Алсу Якфар кызы, Кабдрахманова Альбина Әхми кызы, Сунгатуллин Ринат Рауил улы, Сабиров Рәис Рифкат улына зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Февраль айы хәрби патриотик тәрбия бирү айлыгы булып тора. Патриотик тәрбия бирү төшенчәсе киң мәгънәне аңлата. Ул баланың күңелендә туган илнең табигатенә, халкына, халкының тарихына, мәдәниятенә мәхәббәт уятудан гыйбарәт. Мәктәбебездә бу айда бик күп чаралар узды. Алар арасыннан иң истә калганы әлбәттә Аҗаган уены булгандыр мөгаен. Мәктәбебездә тагын зур яңалык бар бит әле. Бу ел башында мәктәбебездә Урман дуслары исемендәге урманчылар отряды оешты. Аңа 4нче сыйныф укучылары йөри. Җитәкчеләре Рамазанова Рәмзия Васил кызы, кураторлары Хадиев Илсаф Васил улы. Безнең исем Урман дуслары. Безнең девиз Мы залез за нашу природу. И күңелдә сын табигать кочагында шуны истә калдырырга кирәк шул һәр чагында. Агачларны сындырмагыз. Кош оясын атмагыз. Суларны пычратмагыз. Ояга чүп атмагыз. Эссе чакта, коры чакта урманда ут якмагыз. Табигать ул безнең әни, табигатны саклагыз. Бүре чуклары белән, сыерчыклары белән яз килә. Әйе, яз килә. Яз үзе белән матур бәйрәм 8 март әниләр бәйрәмен алып килә. Кадерле әниләребез, сезне якынлашып килүче бәйрәм белән. Эдуард Успенский. Поздравительная песенка. У нашей мамы праздник, и мы ее поздравим. Хорошие отметки немедленно предъявим. Посуду сами вымоем и в доме приберем. И маме поздравления веселые споем. Хотим, чтобы мама в отпуск ходила только летом, чтобы стала депутатом районного совета. Чтобы наша мама весело и счастливо жила, и чтобы всех других она прекраснее была. Хотим, чтобы улыбалась и счастье в каждом деле, чтобы папа помогал ей, а дети поумнели. А мы уж постараемся ее не огорчать, и будем лишь 4 и 5 получать. Менә шундый кызыклы ул мәктәп тормышы.
Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар әлеге мәктәпне. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән без Фәзрахманова Румия һәм Бахманова Фирүзә булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.